Uzasın көңілнің түрінен Икәу бір ялқыныда, икәу бір дулқыныда Менек біз мәхәббәт түрінен Икәу генә бары, менек біз юғары Икәу ашық бәхет қапқасын Uşak қабызғаныда, біздің арабызда Аңламаған сірлер қалмасын Икәу генә бары, менек біз юғары Икәу ашық бәхет қапқасын Uşak қабызғаныда, біздің арабызда Аңламаған сірлер қалмасын Мәхәббәт илләре, саф сөю хисләр Озатсын гомернең буена Сагышның зары, шикләнү уйлары Кермәсенле синең уеңа Икәү генә бары, менек без югары Икәү ашык бәхет капкасын Uşак кабызганда, безнең арабызда Аңламаган серләр калмасын Икәү генә бары, менек без югары Икәү ашык бәхет капкасын Uşак кабызганда, безнең арабызда Аңламаган серләр калмасын Бәхет безнең өчен, шатлык безнең өчен Тормышларны матур тик без Безгә дип аталган, икәү сукмак салган Тик бәхетле гомер көтик без Икәү генә бары, менек без югары Икәү ашык бәхет капкасын Uşак кабызганда, безнең арабызда Аңламаган серләр калмасын Икәү генә бары, менек без югары Икәү ашык бәхет капкасын Uşак кабызганда, безнең арабызда Аңламаган серләр калмасын Uşак кабызганда, безнең арабызда Аңламаган серләр калмасын Uşak кабызганда, безнең арабызда Аңламаган серләр калмасын